Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Һәр барчаларыбызны юктан бар иткән, безне иман белән сөендергән, һәм дә ки безне шушы дөньяда ризыкландырып торучы Аллаһу субханаһу ва таалагә барча хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз була күрсен. Аның сөекле пәйгамбәре, соңгы пәйгамбәре, бөек пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түләребездән чыккан салават шәрифәләребез һәм сәламнәребез ирешсен. Аллаһы Тәгалә шу җума көннәребезне Рамазан айларын мөбарәк кылып, кылган гыйбадәтләребезне кабул әйләсен. Белеп, белми кылган, ачык яшерен кылган гынаһларыбызны кечерә күрсен. Аллаһы Тәгалә безгә ике дөнья бәхете, дәрәҗәсе һәм байлыгы бирсен. Сүзләребезне үтемле урыннарына дәрәҗәле кылсын. Мөселман кардәшләрне Аллаһы Тәгалә ярдәмнәре белән сөендерсен, дәрәҗәләрен күтәрсен, динебезне таратсын. Мөхтәрәм кардәшләр, инде иншаллаһ бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр дуга турында. Дуга. Без инде мөселманнар дуга кылуның нәрсә икәнен беләбез шулай бит. Рамазан айларында менә шушы Коръән укулар белән, изгелекләр эшләү белән бер рәттән дуга кылырга да онытмаска кирәк. Чөнки Аллаһы Тәгалә дугаларны кабул итә торган ай шушы Рамазан ае. Без беләбез, Аллаһы Тәгалә һәр вакыт безнең дугаларыбызны кабул итәргә әзер. Әмма Рамазан ае моның өчен бигрәк тә кулай ай. Һәм дә инде Аллаһы Тәгалә үзе әйтә, һәр кичне ди мин бәндәләремә якынаям ди. Һәм дә ки Аллаһы Тәгалә һәр кичне әйтә, тәүбә кылучы юк микән, мин аның тәүбәсен кабул итәр идем ди. Гафу сораучы юк микән, гафу итәр идем ди. Берәр хаҗәтләре бул юк микән, бәндәмнең ди, шул хаҗәтләрен канагатьләндерер идем ди. Ягъни шулай итеп Аллаһ Тәгалә һәр кичне безгә җавап биреп, дугаларыбыз белән инде шушы хаҗәтләребезне канагатьләндерергә әзер тора. Шуңа күрә Рамазан айларында дуга кылырга, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук онытмаска кирәк. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә: кем шушы 5 әйберне эшләсә, 5 нигъмәттән мәхрүм булмас ди. 5 әйберне һәр даим эшләп барсаң, 5 нигъмәттән мәхрүм булмыйсың. Беренчесе нәрсә? Әгәр дә Аллаһы Тәгаләгә шөкр кылып торсаң, Аллаһ Тәгалә сине нигъмәтләреннән мәхрүм итмәс ди. Иң беренчесе шулай бит, Аллаһ Тәгаләгә гел рәхмәтле булырга, шөкр кылырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: бисмиллаһир рахманир рахим, ла ин шакартум ла азиданнакум. Миңа шөкр кылсагыз, мин сезгә арттырырмын ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә каршында нәрсәдер сорап алуның мәгънәсе ул зарлану түгел, ә шөкр кылу. Аллаһ Тәгалә әз биргәнгә дә шөкр кылсаң, Аллаһ Тәгалә арттырып бирә. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесенең халәте, күңел халәте Аллаһ Тәгалә каршында гел шөкр кылып туры булырга тиеш. Әлбәттә, инде кирәк әйберне кешеләрдән сорарга ярый. Теге берәрсе килеп әйтсә, берәр соравың, ихтыяҗың юкмы дип шулай бит. Сорауның зыяны юк. Кай вакытта әйтәләр бит, җыламаган балага ими каптырмыйлар диләр. Шуңа күрә кай вакытта әлбәттә кешеләрдәге нәрсәдер менә шул әйберем юк иде дип әйтеп куйсаң, зыяны юк. Әмма Аллаһы Тәгалә каршында шөкр булган халәт кирәк. Икенчесе ди, кем сабыр булса, шул һәр вакыт саваплы булыр ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә: бисмиллаһир рахманир рахим, иннама юаффа сабируна аҗрахум бигайри хисаб. Сабырлар үзләренең савапларын чиксез, хисапсыз алырлар ди. Димәк, гел савапта йөрисең килсә, моның өчен бер нәрсә эшләргә кирәкми, сабыр гына булырга кирәк. Эшлисе юк. Сабыр булу шулай бит, ул ниндидер эш түгел, ул күңел халәте. Димәк, сабыр булып йөрсәң, син гел савапта йөрисең. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, менә бу да бик зур хикмәт. Сабыр булуда һәм дә ки гел саваплы булып буласың икән. Шулай ук инде өченчесе, тәүбә кылсаң, Аллаһ Тәгалә һичшиксез тәүбәне кабул итә ди. Тәүбәләребезнең кабул булуы бу шулай ук зур нигъмәт. Чөнки кай вакытта менә мәсәлән, берсендә бер христиан дин әһленнән шундый сүз килде. Аллаһы Тәгалә ди, мөселманнарда ул иң беренче урында аның өчен гаделлек тора ди. Ә безнең өчен ди, христианнар өчен Аллаһ Тәгалә алдында, то есть Аллаһ Тәгаләнең төп сыйфаты ул ярату ди. Ягъни гаделлек ул, димәк, Аллаһ Тәгалә җәзалаучы кебек. Гаделлек булгач, шулай күз алдына килә. Ә тегендә ярату. Ярату ул күбрәк димәк нәрсә? Гафу итү, күз йому, Аллаһның рәхмәте һәм башкасы.
ул шулай дип, алар шулай дип уйлыйлар. Ләкин ул дөрес түгел. Аларның уйлаулары. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә гадел. Монда аның андый сыйфаты бар. Ләкин иң беренче сыйфаты Әлхәмдүлиллаһи Раббил Аламин Ар-Рахманир Рахим. Рахимле һәм шәфкатьле. Аллаһ Тәгаләнең сыйфаты, иң беренче сыйфаты шул. Шуңа күрә рәхимлелек, шәфкатьлелек ул нәрсәдән килә? Ул яратудан килә. Гаделлектән түгел. Ул яратудан килә. Һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безнең тәүбәләребезне кабул итәргә әзер, чөнки Аллаһ Тәгаләнең безгә карата булган яратуы көчле. Без генә аны яратмыйбыз. Әмма Аллаһ Тәгалә безне ярата, һәм шуңа күрә көтеп тора безнең кайчан тәүбә итәр икән бәндәм ди. Һәм әзер һәр вакыт. Кыямәт көненә кадәр тәүбә ишекләре ачык. Һәрбер кеше өчен җаны бугазына килгәнче тәүбә ишекләре ачык. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим ва хуваллазі яқбалу тәүбәтә ан ғибадиһи. Ул ди тәүбәне кабул итә үзенең кулларыннан ди. Ул кабул итүче. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, тәүбә итсәң Аллаһ Тәгалә кабул итә. Дүртенче нигъмәт, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорасаң, ул гафу итә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Истагфиру раббакум иннаху кана гаффара. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорагыз, ул гафу итүче ди. Гафу сорау, тәүбә алар икесе төрле. Мәсәлән, кай вакытта кешенең аягына басасың, мәсәлән, ой, гафу итегез дисең, шулай. Бу гафу итү, извиняться. Бар, мәсәлән, кешене рәнҗетәсең. Бу вакытта тәүбә итәсең, үкенәсең кылган гамәлеңгә. Менә шуңа күрә икесе ике әйбер алар. Кайбер кеше истигъфар белән тәүбәне бер әйбер дип уйларга мөмкин, ләкин истигъфар ул гафу сорау. Әмма тәүбә эченә кергән истигъфар шулай ук. Чөнки үкенәсең икән, син гафу сорыйсың әлбәттә. Шуңа күрә инде истигъфар кылабыз, анда ниндидер гөнаһны кылганыңны хәтерләмәскә дә мөмкинсең. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләдән истигъфар кылабыз, гафу сорыйбыз, астагфирулла, астагфирулла. Хәтта менә намаз укыгач та без астагфирулла дибез. Нәрсә өчен астагфирулла дибез, беләсезме? Шушы намазым белән, я Раббым, сиңа берәр үпкә китергән булсам, мине гафу ит дибез. Намаз өчен гафу сорыйбыз. Чөнки безнең намазыбыз камил түгел. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз шушы намазыбызның камил булмаганлыгына. Бишенчесе ди, шушы Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә: дуга кылыгыз ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә һәр вакыт дуганы кабул итүче ди. Удгуни астаҗиб лакум ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Сорагыз миннән ди, мин сезгә җавап бирәм ди. Сорагыз, мин сезгә җавап бирәм ди. Ләкин алтынчысында әстиләр монда галимнәр һәм нәрсә диләр? Әгәр дә син тотасың икән акчаңны, Аллаһ Тәгалә сиңа аны кайтарып бирә ди. Ягъни изгелеккә тотсаң, Аллаһ Тәгалә кайтарып бирә. Коръәни Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Анфaqtum min shay'in fa huwa yukhlif. Әгәр дә бер мал тотсагыз, бер нәрсә тотсагыз, Аллаһ Тәгалә сезгә аны кайтаручы ди. Шуңа күрә дә кай вакытта кесәдән малның китүеннән яки акчаның кибүеннән куркырга кирәкми. Әгәр изгелеккә тотасың икән, Аллаһ Тәгалә аны сиңа кайтарып бирәчәк. Әҗер савабы калачак иншалла. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, инде шушы безгә кызыксындырганы шулай бит, дуга кылыгыз. Аллаһ Тәгалә җавап бирүче ди. Һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ма мин муслим ядгу би дугаин илля стуҗиба лаху." Әгәр дә мөселман кешесе дуга кылса, аның дугасы кабул булачак һәр вакыт ди. Һәр вакыт дуга кабул булачак. Фа имма ан юаҗила лаху фи дунья, яки аңа бу дөньяда биреләчәк. Аллаһ Тәгалә сездән сораган әйбере. Ва имма ан юдахира фил ахира, бәлки аңа ахирәттә савап булып калачак, шулай бит инде. Ва имма ан юкаффира анху мин тунубихи биқадари ма дага. Һәм дә инде бәлки гынахлары кечерелер ди. Өч төрле сул белән җавап бирелә ди. Беренчесе, димәк, сораган әйбереңне бирә Аллаһ Тәгалә. Икенчесе ахирәткә кала. Өченчесе гынахларны кечерә Аллаһ Тәгалә. Бар башка хадис буның турында әйтелә. Бәла казаны бирмичә кала ди Аллаһ Тәгалә. То есть сиңа килергә тиеш була берәр бәла каза, ә син дуга кылу сәбәпле Аллаһ Тәгалә сиңа сораган әйбереңне бирми, бәла казаны китермичә кала. Мәсәлән, син быел сындырырга тиеш позвоночнигыңны. Но син кылган дугаң бар, мәсәлән, икенче хатын сорап. Намаз сайын Аллаһ Тәгаләдән икенче хатын сорыйсың. Я Раббым, икенче хатын бир, икенче хатын бир. Аллаһ Тәгалә сиңа икенче хатын бирми, позвоночнигыңны сындырмый быел. Шуңа күрә дә ул инде син аны белмичә калырга да мөмкинсең, ләкин син аны аңла. Аллаһ Тәгалә бирмәде икән, димәк, аның шундый хикмәте бар. Шундый хикмәте бар.
Әгәр дә икенче хатын биргән булса Аллаһы Тәгалә, позвоночник сына, беренче хатының сындыра. Беренче хатының сындыра, шулай бит. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә сине саклап калган позвоночнигыңны. Сиңа позвоночник сынса нәрсәгә сиңа икенче хатын, шулай бит. Берсе дә кирәкми. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә инде менә шушы хикмәтен безгә белеп бирүче. Шуңа күрә дә моны аңлап торырга кирәк, дугалар һәр вакыт кабул була, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин дуга кылырга ярамый гынах сорап. Мәләм ядгуф би ифмин ау катиати рахм. Гынах сорап дуга кылырга ярамый һәм туганнар белән араны изер өчен дуга кылырга ярамый. Монда бу әйберләргә җавап булмаячак, бу дугаларга. Әлхәмдүлилләh булмаячак. Чөнки җавап бирсә дә берәр эшли алмас идем, шулай бит. Әлхәмдүлилләh бу дугаларга җавап юк. Чөнки кешенең кай вакытта башында әллә нинди гынахлы уйлары килергә мөмкин, шулай бит инде Аллаһ Тәгалә дә аңа җибермәячәк, җавап бирмәячәк. Инде шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Дуга ди, ад-дуга хуа ал-гыйбада. Дуга ул гыйбадат ди. Ягъни менә кул күтәреп дуга кылу ул сорау түгел. Менә бу гамәл үзе гыйбадат. Буның өчен савап булачак. Җавап буламы, булмый, зикр әйткән кебек, шулай бит. Сен зикр кылып утырасың, савап булачак. Коръән укыйсың, савап була. Дуга кыласың икән, савап була. Үзеннән үзе. Әле сораган әйбереңне Аллаһ Тәгалә бирә, булса бер, ә икенчесе дуга кылган өчен Аллаһ Тәгалә сиңа әҗрен бирүче. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безгә әмер итә, утугуни ди. Сорагыз миннән ди. Сорагыз, Аллаһ Тәгалә сораганны ярата. Шуңа күрә дә Коръәни Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кала раббукум удгуни астаҗиб лакум иннал-лазина ястакбируна ан гыйбадати саядхулуна җаһаннама дахирин. Аллаһ Тәгалә әйтә: сорагыз миннән, җавап бирермен ди. Кем минем гыйбадатымнан истин булса, тәкәбберләнсә, алар җаһаннамга керерләр ди. Ягъни дуга кылыгыз, һәм кем минем гыйбадатымнан истин булыр. Аллаһ Тәгалә нинди гыйбадат турында сүз әйтә? Дуга гыйбадаты турында. Димәк, кеше гыйбадат кылмый икән, дуга кылмый икән, бу тәкәббер. Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләдән сорамый. Үзен истин куя. Бундай кешеләр җаһаннамга керәләр ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каршында дуга кылу ул үзеңне кыл итеп, Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ итеп тану. Шуңа күрә беләсез инде хадисне шулай бит. Сахабаларыбыз радиллаһу анһум аяк киемнәренә теге бәйләүчләр шнурки дибез инде шулай бит сораганда да дуга кылганнар. Шуны бир дип дуга кылганнар. Хәзер бит инде без аңа мохтаҗ түгел, шулай бит. Аласың, барасың да аласың, без әле сорап кына киткән, теге атнада гына сөйләшеп киттек, шулай бит. Хәзер акча булгач, теге нигъмәтләр булгач, без инде Аллаһ Тәгаләдән күп берне сорамыйбыз. Ләкин элек кеше гел дугада йөргән. Юлга чыкса да, шулай бит берәр нәрсә инде булса да, элек мәсәлән кеше бәйле булган хайванына. Менә мин элек авылда гел нитәдерим, бабайларын дуга кылганнарын тыңлап утырасың бит. Алар әйтә, игеннәр уңсын, хайваннарыбыз исән-сау булсын дип менә шулай дуга кылалар. Хайваннар ни өчен? Чөнки авыл кешесенең тормышы шуның белән бәйле. Синең сыерың авырып китте, үлеп китте, син башка сыер ала алмаска да мөмкин. Шул бер сыер ул. Аның бит ул сыерны алыштыралар ничек? Бузавын калдырып. Булай сыер сатып алырга элек кыйпат бәя булган ул. Уңыш булмады, шулай бит. Ризык юк, ни хайванга, ни үзеңгә. Шуңа күрә көлмә шулай дуга. Хәзерге вакытта менә Казан мәчетләрендә хайваннарга дуга кылалармы? Юк, чөнки Казанда хайван кирәкми. Авылда да кирәкми инде ул хәзер. Шулай бит, теге бер кеше бар бит, Кәгъбәтулла янында. Күрдегезме, дуга кыла. Флюс, акча ди. Бер кеше әйтә, син ди, Аллаһ Тәгаләдән гафу сора, рәхмәт сора, тегеләй булай ди. Самый главный акча булсын ди. Кәгъбәтулла янында торал, флюс, акча, бер туктамый. Флюс акча дигән сүз инде. Флюс авыру түгел. Акча дигән сүз гарәп телендә. Менә шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, инде без бүген сорыйбыз акча дибез шулай бит инде. Ләкин менә шушы кирәк әйберләргә дә игътибар итәргә кирәк. Һәм инде дуга кылу нәрсә генә сорасаң да, ул үзе бер гыйбадат булып тора. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән дуга кылырга кирәк һәр вакыт. Бигрәк тә дуга кылырга кирәк намаздан соң. Намаз бетте, ашыкма, тырып чапма. Аллаһ Тәгаләдән дуга кыл. Аллаһ Тәгаләдән дуга кылсаң, иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә сиңа инде
әҗир савапларын яза, тагын гыйбадәт кебек. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, дуа кылган вакытта әлбәттә Аллаһ Тәгаләне ашыктырырга ярамый. Вакытлар куярга кирәкми. Аллаһ Тәгалә үзе белеп бирүче. Һәм дуа кылганнан соң Аллаһ Тәгалә бирмәде инде, җавап бирмәде дип әйтергә кирәкми икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ла язалу ал-абду би хайрин ма лам ястаҗил." Кешегә гел хәер булыр, яхшылык булыр, әгәр дә ул ашыкмаса ди, ашыктырмаса ди. Сахабалар сорыйлар: "Ашыктыру ничек була соң ул?" ди. Аллаһ та Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ашыктыру була ди. Мәсәлән, кеше шулай дип әйтсә ди: "Дагаутуллаһ дагаутум", ягъни Аллаһ Тәгаләгә дуа кылдым, фәләм ястаҗибули. Ул миңа җавап бирмәде. Менә алай дип әйтмәгез ди. Аллаһ Тәгалә җавап бирмәде, Аллаһ Тәгалә бирмәде дип әйтмәгез ди. Аллаһ Тәгалә бирүче, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә бирүче һәр вакыт. Шуңа күрә дә ашыктырмаска кирәк. Муса алейһиссәлам дугасын да Аллаһ Тәгалә бит кабул итә 40 елдан соң гына. Пәйгамбәрләрнең дугасы бит әле ул. Әйюб алейһиссәлам шулай бит күп авырып ята, 18 ел буе авырып ята. Ул бит бөтенесе дә, мөхтәрәм кардәшләр, пәйгамбәрләргә дә шулай бирелгәчтен, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә шулай бит Мәккәне алу 8 елдан соң гына насыйп була. Һәр бер нәрсәнең үзенең вакыты бар. Шуңа күрә без дә дуа кылганнан соң Аллаһ Тәгаләдән сабырлык белән көтеп торырга кирәк. Кайберләр ашыгалар менә бала сорап дуа кылдым, Аллаһ Тәгалә бирмәде дип. Аллаһ Тәгалә димәк көтеп тора аның вакытын. Бәлки хәерле бала булуын шулай бит инде Аллаһ Тәгалә иншалла насыйп итәр. Менә шулай итеп һәр бер нәрсәнең шулай вакыты белән бирүче Аллаһ Тәгалә ди. Менә шушы Рамазан айларын кулланып, мөхтәрәм кардәшләр, файдаланып, дугаларыбызга да шулай ихтибарлы булсак иде иншалла. Инде рус телендә дә сөйләп китербез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Теперь те, кто по-татарски прослушали вагаз, по-татарски понимают, могут поспать, а те, которые по-татарски не понимали, могут проснуться. Да? Теперь по-русски, иншалла. Половина спит, половина отдыхает. Альхамдулилля. Обед все-таки. Хайлюля. Можно и поспать. Главное, тахарат не испортить. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим про дуа, то есть молитва. Делать дуа Аллаху Субханаху ва Тааля. Дело в том, что современный человек очень мало делает дуа. Очень мало. По сравнению с праведными предшественниками нашими. По сравнению с пророками тем более. Поэтому мы, люди, которые более слабые и которые больше грешим и меньше делаем поклонений, по идее, больше должны делать дуа, чем сподвижники, рады Аллаху анхум, ученые и так далее. Но дело в том, что мы не понимаем ценности дуа. Потому что дуа – это общение с Аллахом. А почему мы делаем дуа? Общаться с Ним не хотим. Не чувствуем тяги, нужды в этом. Мы чувствуем, иногда скучаем по кому-то, едем к нему в гости. Или к ней. Да, в гости. Или звоним ей. Да, чувствуем тягу. Или же, например, чувствуем, что кто-то нам нужен, скучаем по нему. Бежим, например, да, особенно когда, вот бывает же такое, когда дети рождаются, да, бежишь домой, скучаешь, вот думаешь, скучаешь, бежишь домой быстрее. Уже как-то вот домой охота побыстрее, тоже с одним разговариваю, ну, ему больше 40 лет уже, тоже ребенок родился у них второй, маленький. Он говорит, вообще, говорит, сейчас по-другому, говорит. Домой охота, говорит, постоянно возвращаться, бежать. Раньше, говорит, там задерживался, там туда-сюда. Особо, говорит, не торопился. Сейчас, говорит, вот хочется. Почему? Потому что тянешься. И поэтому верующий человек, который любит Аллаха, он должен тянуться к общению с Аллахом, Субханаху ва Тааля. Поэтому в любой удобный момент он берет и делает дуа. И дуа – это то поклонение, для которого не нужны никакие условия. Имеется в виду, омовение не надо, даже гусль не надо, чтобы делать дуа. То есть ты можешь делать дуа в любом состоянии, в любом положении. Хочешь почитать Коран, например, надо омовение взять. Хочешь намаз, омовение надо взять. Хочешь даже просто наизусть Коран почитать, гусль нужен. А здесь ничего не надо. То есть это такой момент, что ты постоянно можешь держать связь с Аллахом Субханаху ва Тааля в любом состоянии. И поэтому это и есть поклонение на самом деле. И намаз, слово намаз, ас-саля переводится как дуа. Потому что когда человек входит в намаз, он входит в состояние дуа.
состояние обращения к Аллаху, потому что дуа – это обращение. Да, я дугу, обращаться или звать. То есть ты обращаешься к Аллаху Субханаху ва Тааля. И поэтому любой праведный человек, праведный раб Аллаха Субханаху ва Тааля, который любит Аллаха, который нуждается в нем, чувствует нужду и знает, что он раб Аллаха, что он и есть собственность Аллаха Субханаху ва Тааля, он будет обращаться к своему Создателю постоянно. Поэтому, дорогие друзья, вот дуа, к сожалению, недооцененная вещь у нас среди мусульман. Постоянно, то есть вы скажете, а что просить? Да все, что угодно. Вот пришли в мечеть, делайте дуа, чтобы домой нормально, благополучно вернулись. Пожалуйста, в этом это не мелочь. Это когда к Аллаху обращаешься, вот когда вы влюбились с девушкой, да, о чем вы болтали? Молодость, помните? О чем вы разговаривали? Ни о чем. Там был важен сам факт разговора. Ни о чем разговаривали. Вы что там, физику, химию, что ли, изучали? Или политику, да, обсуждали? Вы просто болтали, ни о чем. Вам было интересно. Даже в таком состоянии. Потому что есть любовь. И поэтому, когда делаешь дуа, думаешь, а что уже просить, да? Вроде бы как бы, ну вот это все. Проси. Проси все, что угодно. Домой вернуться, чтобы Аллах Та'аля принял поклонение, чтобы дал тебе больше имана, укрепил иман там и так далее. Все, что угодно. Пожалуйста, здесь только все ограничивается твоей фантазией. Поэтому, дорогие друзья, дуа мы должны делать постоянно. Это и есть поклонение Аллаху Субханаху ва Тааля. В какое же время можно делать дуа? Дуа, вот, например, в месяц Рамазан принимается всегда. Тем более в Рамазан у постящегося принимается дуа. То есть здесь несколько факторов вместе соединяются. Вот, например, сегодня человек постящийся делает дуа в Рамазан в пятницу. Несколько факторов. И в том, что вы не будете услышаны, шансов очень мало. Аллах Тааля обязательно ответит на молитвы. Какие проблемы есть? Вот какие нужды есть? Потому что это удивительно. Вы сами, наверное, с вами происходило в жизни. Делаете дуа, и Аллах Тааля решает ваши вопросы, ваши проблемы. Все как по маслу идет. Поэтому нельзя пренебрегать вот этими вещами. Аллах Тааля любит. Аллах Тааля, когда есть такой хадис, да, когда человек просит у Аллаха, Аллах стесняется им не ответить этому рабу. Стесняется Аллах Тааля. И всегда отвечает. Отвечает разными способами, правда. Но для верующего человека это все тоже благо. Аллах Тааля, первый способ, дает то, что он просит. Второй способ прощает ему грехи. Третий способ оставляет на ахират. Четвертый способ убирает какую-нибудь неприятность, беду, которая должна была прийти к этому человеку. Насчет того, что в ахират Аллах Тааля оставляет, тоже есть отдельный хадис. Когда люди придут к Аллаху, и Аллах Тааля увеличит их саваб. Люди удивятся. Откуда эти савабы появились? Ниоткуда. И тогда Аллах Тааля скажет, это те дуа, на которые я вам не ответил. Теперь я их вам возвращаю в виде савабов. Тогда люди скажут, если бы у нас дуа в этом мире никогда не принималась. То есть люди, они будут говорить, лишь бы не принималось в этом мире, лишь бы все оставалось на ахират. Почему? Потому что в этом мире что ты попросишь? Какую-нибудь, ерунду, естественно, да? А там это жизненно важно будут для тебя савабы. В этом мире жизненно важно что может быть? Например, выжить. Ты просишь здоровья. Аллах, дай мне здоровье. Это очень важно, жизненно важно. Но с другой стороны, все равно умирать когда-нибудь. Умрешь ты от этой болезни. Аллах Та'аля не даст тебе излечения. Сколько больных онкологии, например, сколько они дуа делают, но не вылечиваются. Ты думаешь, Аллах Та'аля так жесток. Они же искренне просят. Приходят в мечеть, там, у них в глазах столько надежды на тебя, как будто ты сможешь убрать их болезнь. Нет, ты как имам, например, просто делаешь дуа. Отвечает Аллах Тааля. И когда не дает Аллах Тааля излечение, ты чувствуешь неловкость, ты говоришь, я подвел этого человека. Потому что он ожидает ответа на это дуа. Но верующий человек понимает, все равно когда-нибудь надо умирать.
Он умрет сейчас от этой болезни, получит вознаграждение. А за то, что Аллах Та'аля не дал ему излечение, не ответил на это дуа, дает ему в ахирате. Он скажет: ты искренне просил меня. Вот я теперь тебе даю. Даю тебе рай, вознаграждение. И тогда этот человек будет рад, что Аллах Та'аля не отвечал на его мольбы. Это очень важный момент для верующего, дорогие друзья. Просто что ценно для тебя, что важно. Поэтому, когда Аллах Та'аля нам что-то не дает, не надо расстраиваться. Не надо расстраиваться. Вот мой Порше тоже где-то катается по городу. Да, пока ко мне не доехал. Я ведь не расстраиваюсь же. Да. Все нормально. А? Как? Да, вот пускай катается там. В ахирате потом уже Аллах Версая скажу: о, Аллах Та'аля, вот Порше от меня укатил. Давай уж тогда в этом мире по ахирате хоть чуть-чуть, да, что-нибудь и так далее. Поэтому, дорогие друзья, конечно же, у всех там есть какие-то дуа, которые от Аллаха Та'аля не принял. И дай Аллах, чтобы это мы увидели в ахирате. Когда принимается дуа? Однажды Муса, алейхиссалям, вы знаете, что Муса, алейхиссалям, говорил с Аллахом напрямую. И у него есть такая кунья, прозвище, Калимуллах, говорящий с Аллахом. У Муса, алейхиссалям. И вот он спрашивает: о мой Творец. Аллах спрашивает: в какое время ты принял бы у меня мольбу? То есть в какое время бы ты принял у меня дуа? Он спрашивает. Аллах Та'аля сказал: ты мой раб, а я твой Господь. В какое бы только время ты не обратился с мольбой, я приму ее. В любое время проси, говорит Аллах Та'аля, я приму. Но Муса, алейхиссалям, был настойчив. Все-таки еврейская кровь же, да? Аллах, он был настойчив, и он этот вопрос задавал несколько раз. Ну когда? Ну точно, вот скажи, точно, да? Когда же? Ладно, понятно, там сутки большие, долго. Ну когда? И тогда Аллах Та'аля сказал: обращайся ко мне с мольбой в середине ночи. Поистине я приму у тебя эту мольбу. Если даже ко мне обратиться с мольбой в это время сборщик налогов, то я приму его просьбу. То есть сборщик налогов, оказывается, плохой человек. Понимаете? Да? Вот беда сейчас, да? Налоговый, кто работает. Есть кто налоговый работает? Даже тот, кто говорит, сборщик налогов, если обратиться, даже и у него, говорит Аллах Та'аля, приму дуа в середине ночи. Сейчас середину ночи застать, в Рамазан расплюнуть. Пока мы возвращаемся домой, да, пока там ложимся туда-сюда, уже середина ночи наступает. Пожалуйста, сделал дуа, что-то хачут почитал там, хотя бы 2 раката, и можешь поспать еще для сахара. И все. То есть удобно очень в Рамазан вот такие вещи делать, дорогие друзья. 7 причин мешают принятию дуа. 7 причин. Первое – это гневать Аллаха, субханаху ва тааля, то есть грешить. Человек грешит, это будет препятствием принятию дуа. Нельзя делать харамные вещи, грех, иначе Аллах Та'аля, то есть, может дуа твой не принять. Второе. Человек говорит, что он раб Аллаха, но не делает деяния рабов. То есть он не ведет себя как раб, он непослушный, он не поклоняется и так далее. Хотя говорит, что он раб Аллаха. Вот очень много людей, которые говорят: я верю в Аллаха, люблю Аллаха, там, я постоянно у него что-то прошу там, и так далее. Но ты как раб себя ведешь? Знаете, такой был притча такая, да, что один хаджи видел сон, разговаривал с Аллахом. И Аллах Та'аля ему говорит: зачем, говорит, ты меня сделал рабом, а себя Господом? Хаджи говорит: как же я, говорит, так сделал? Я же, говорит, ради тебя хадж делаю там и так далее. Аллах Та'аля говорит: ты обращаешься ко мне, говорит, когда тебе надо. Когда тебе надо. Все твои поклонения, чтобы что-то от меня получить. Я, говорит, стал рабом твоим, а ты моим Господом. Поэтому, если ты раб Аллаха, ты должен понимать, что ты раб Аллаха. Соответственно, делаешь это не просто что-то хочешь от Аллаха, да? А потому что ты его собственность. Потому что ты в его владении, так скажем. Ты должен это делать безропотно, без всяких там каких-то противоречий там и так далее. Третье. Читать Коран
Вот почему Аллах Та'аля не принимает. Иногда люди читают Коран, но не размышляют над Кораном, не возвеличивают его и не совершают деяния по Корану. Поэтому это тоже бывает причиной непринятия дуа. Четвертое. Люди говорят, что они умма Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, но не живут по сунне. По сунне не живут. То есть не живут так, как жил Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Пятое. Люди говорят, что этот мир не стоит даже комариного крыла перед Аллахом, настолько он ничтожен. Но сердца людей привязаны к этому миру. Они боятся потерять этот мир. Блага этого мира полностью зависит от красот этого мира. Хотя сами говорят, хадисы цитируют, да, где сказано, что этот мир ничтожен перед Аллахом, даже не имеет такого же веса, как комариное крыло. Шестое. Люди говорят, что этот мир будет уничтожен, что ахират – это вечно. Но они живут так, как будто намереваются жить вечно. Их дела, их поступки, да, они говорят о том, что они хотят жить вечно. Это же о чем речь? То есть человек не кается, не поклоняется. Это о чем говорит? Что он хочет жить вечно, он думает, что у него вся жизнь впереди. Хотя он знает, что когда-нибудь умрет. Спроси любого. Спроси любого. Все скажут, я когда-нибудь умру. Этот факт. Просто они не хотят об этом думать. Но что они делают, чтобы приготовиться к этой смерти или жизни после смерти? Ничего. Просто игнорируют этот вопрос. Седьмое. Люди говорят, что они любят ахират. И ахират лучше. Но к ахирату они не готовятся и возвеличивают этот мир больше, чем ахират. Поэтому, дорогие друзья, вот эти вещи, они могут быть причиной непринятия дуа. Как мы сказали, одной из таких причин, вот про грехи, когда говорили, да, харамные вещи. Например, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, точнее, Саад ибн Абу Ваккас спросил у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, о Расуль Аллах, я, говорит, делаю дуа, но Аллах Тааля мне не отвечает. На что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, я Саад, ижтани биль харам, остерегайся харама, фаинна кулля батн фихи локнатун мин харам, ла юстаджабу дуауху арбагина йома. Если, говорит, внутрь зайдет кусочек харама, то 40 дней у этого человека не будет приниматься дуа. Кусочек харама. Поэтому надо беречь свой желудок от харама, от того, что ты ешь. Вот Рамазан хороший период, да, здесь действительно уже следишь за халялем, где попади не питаешься, альхамдулилля, а днем вообще голодаешь, там харам не попадает уже, альхамдулилля. Поэтому, дорогие друзья, вот тоже следить за этим очень становится легче. Таким образом, мы должны воспользоваться возможностью для обращения к Аллаху, укрепить нашу связь с Аллахом, любовь к Аллаху посредством дуа, особенно вот этого поклонения, потому что, как пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, ад-дуа муххуль ибада. Дуа – это мозг поклонения. То есть это основа любого поклонения, это дуа. Все, что мы делаем в любом поклонении, у нас всегда везде есть дуа. Поэтому, дорогие друзья, иншаллах, пусть Аллах Тааля ответит на наши дуа, воздаст нам благом в обоих мирах. Пусть Аллах Тааля не очернит наши сердца, не убавит любовь к Нему, а наоборот прибавит любовь к религии, к Аллаху и к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы с каждой неделей, с каждым годом, с каждым Рамазаном мы становились только лучше и лучше, пока не очистимся и не придем к Аллаху с упокоенной душой. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.